Җиңүсе котлау хатына күз салыйк. Әлеге тәбрикләү сүзләрен безгә районда уңышлы эшләп килүче хәрби туганлык ветераннар оешмасы әгъзалары һәм Илеш районы Русия ДАСАВ җирле бүлекчәсе коллективы юллаган. 21 февраль көнне Русия ДАСАВ җирле бүлекчәсе рәисе Рәзиф Флюс улы Шайхайдаров 55 яшьлек юбилейын каршы алды. Әйткәндә, юбилярыбыз Рәзиф Флюс улы Олы Ялан авылында Сәмига һәм Флюс Шайхайдаровлар гаиләсендә туа. Башлангыч белемне туган авылында, урта мәктәпне Исанбайда тамамлый. Илеш районы хәрби комиссариаты тәкъдиме белән Рәзиф Флюс улы 2 санлы Русия ДАСАВ Уфа техник мәктәбенә укырга җибәрелә. 1983 елда хәрби хезмәткә алынып, Прикарпасск хәрби округына эләгә. Хәрби хезмәтен үтәгәндә Тимер дивизиясендә батальон командиры шоферы була ул. 1985 елда егетлек бурычын үтәп кайткан юбилярыбыз хезмәт юлын Нефтекама шәһәрендә Башсельмаш заводында башлый. Күп тә үтмәй Сибир якларына юллана. Русиянең Мурманск өлкәсендә ябык административ-территориаль берәмлек статусына ия булган Островной шәһәрендә эшли башлый. 24 ел гомере биредә уза. Иң тәүдә төрле вазифаларда махсус милициядә хезмәт итә ул. Артабан соңгы 17 елда юл хәрәкәте куркынычсызлыгы дәүләт инспекциясе начальнигы вазифасында була. Эшләү дәверендә Ленинградта югары милиция мәктәбен тамамлый. Майор вазифасына җитеп, 2010 елда туган якларына кайта. Хезмәт юлын Нефтекама шәһәренең Русия ДАСАВ җирле бүлекчәсе рәисе буларак дәвам итә. Инде 2014 елда Илеш районы хакимияте башлыгы Илдар Мустафин тәкъдиме белән Башкортстан Республикасы Илеш районы Русия ДАСАВ җирле бүлекчәсе рәисе булып тәгаенләнә. Эшләү дәверендә Рәзиф Флюс улы Русия Эчке эшләр министрлыгы департаментының юл хәрәкәте куркынычсызлыгы дәүләт инспекциясендәге хезмәте казанышлары өчен медале Мурманск өлкәсе губернаторы тарафыннан Ерак Сибир районнарында фидакарь хезмәте өчен медальләре белән бүләкләнде. Шулай ук төрле инстанцияләрнең мактау грамоталары, рәхмәт хатлары тапшырылды аңа. Хөрмәтле Рәзиф Флюс улы, сезне ихлас күңелдән 55 яшьлек юбилейгыз белән тәбрик итәбез. Туганнар, дуслар белән шаулап, гөрләп шактый гомер үтелгән. Күп эшләр эшләнгән сыман тоелса да, 55 яшьле ул ир-ат өчен тормышта тәҗрибә туплаган бер чор гомернең яртысы гына. Алдагы көннәрегездә сезгә күтәренке кәеф, хәзергедәй матуррак тормыш, күп шатлыклар телибез. Күңел тынычлыгы һәр вакыттагыча юлдаш булсын. Киләчәктә дә эшегездә уңышлар, ныклы сәламәтлек, гаилә иминлеге, тормыш юлдашыгыз Резида белән парлы озын гомер итүегезне, балаларыгызның кадер-хөрмәтен тоеп, аларның бәхетенә сөенеп яшәвегезне телибез. Юбилейгыз котлы булсын телибез, бәхет кенә, сөендерсен һәр көнегез, шатлыклар килеп кенә. Йөрәкләрдән чыккан назлы сүзләр, күңелләрдә булган саф хисләр, озын гомер, тыныч тормыш безнең сезгә әйтер теләкләр. Иң изге теләкләр белән хәрби туганлык ветераннар оешмасы әгъзалары һәм аның җитәкчесе Флорис Нурлагаянов, шулай ук үзегезнең җитәкләгән Илеш районы Русия ДАСАВ җирле бүлекчәсе коллективы. Хөрмәтле Рәзиф Флюс улы, язмыш сезгә барлык ирешелгән уңышларыгыз өчен 2 бишле билгесе куйды. Бу сезнең казанышлар, сезнең хөрмәт, Аллаһның сезгә тормыш бүләге. Әле киләчәктә дә шушындый матур, тугры дуслар янәшәсендә бердәм коллектив белән имин тормышларда яшәргә язсын сезгә. Юбилейгыз мүбәрәк, табыннарыгыз түгәрәк булсын. Господа офицеры, по натянутым нервам я аккордами веры эту песню пою тем, кто, бросив карьеру, живота не жалея, свою грудь подставляет за Россию свою. Тем, кто выжил в Афгане, свою честь не изгадив, кто карьеры не делал от солдатских кровей, я пою офицерам, матерей пожалевшим, возвратив им обратно живых сыновей. Офицеры,
Офицеры, ваше сердце под прицелом, за Россию и свободу до конца. Офицеры, россияне, пусть свобода воссияет, заставляя в унисон звучать сердца. Господа офицеры, как сберечь вашу веру на разрытых могилах? Ваши души хрипят. Что ж мы, братцы, наделали, не смогли уберечь их, и теперь они вечно в глаза нам глядят. Вновь уходят ребята, растворяясь в закатах. Позвала их Россия, как бывало не раз. И опять вы уходите, может, прямо на небо, и откуда-то сверху прощаете нас. Так куда ж вы уходите? Может, прямо на небо, и откуда-то сверху прощаете нас. Офицеры, офицеры, ваше сердце под прицелом, за Россию и свободу до конца. Офицеры, россияне, пусть свобода воссияет, заставляя в унисон звучать сердца. Офицеры, ваше сердце под прицелом, за Россию и свободу до конца. Офицеры, россияне, пусть свобода воссияет, заставляя в унисон звучать